Хуй. Ёб твою мать, үгезләр нахуй. Убегай, Сабир! Убегай! Бер-ике, өч, бер-ике, өч. Шимә бу микрофон. Так. Куяларны. Арттан килгән булсалар, калдырам просто. Так, фальшфейерлар, пожалуйста, юк, бля, монда берни фальшфейер да бирмәделәр безгә. Менә кая барырга, әйтегез миңа. Падлар, ә, бля. Кая барырга, пацаны? Ну сикер инде, тупой что ли син? Все, без каттык бахал, да? Сука, блядь. Заебали. Арган вайкны үтеп бетерәм икән, пиздец булачак инде ул. Аны үтеп кенә бетерә кирәк главное. Нашла дело безгә. Үзенең телендә сөйләшә инде, короче. Эй, син анда менә белмиең вообще-то, блин. Вот, менә шунда тор, собака, блядь. Закончились батарейки. А, зашибись, органовый. Синең батарейкаларың беткән, блядь. Поебало нахуй. Мә, блядь, мә, сур нахуй. Мә, отсосал просто. Алар икенче ике тагын шундый чувак булачак, конечно. Алар белән нәрсә эшләргә? А, без монда кермәдек тә инде. Туда, туда, туда. Арган вайк, кая син? Ну син читер. Арган вайк. Син офигел, что син забанить итәләр, Монда патрончиклар. О май fucking god. Ярый әле кереп чыктык монда. Отлично. Ярый әле теге вакытны каттык. Ярый әле без монда кереп чыктык. Так, монда төшеп китәбез икән, без берәнди яхшы әйбер ала алабызмы, юкмы? Походу юк. Ала алмасак, ник керәбез без анда? Э, блядь. Менә нәрсә кирәк икән ул теге ике близняшкалар, а, бля, игезәкләр нахрен. Ха, без алар янына килеп җитәбез. Патрончиклар бир, пожалуйста, мылтыкка, мылтыкка бир. Давай, мылтыкка. Мылтыкка бирмәде. Револьверга бирде собака. Так, бу җирләргә барып кайтыйк әле. Может, монда берәр секретиклар, микретиклар бардыр. Мин гел шулай итеп барам да инде кайбер чакта шундый җирләргә, әйме? Берни секретиклар да, микретиклар да бирмиләр безгә. Вообще печалька так-то. Может, менерсең син анда, братан. Ну, как хочешь. Менә белмәгәч инде син вообще. Беткәнский чувак инде. Пробраться через лес. Бәр аларбыз микән ал мудакларны белән? Әзрәк яндырга кирәк аларны айтырып. Тукта, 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 тукта. Воу, үгез, блядь. Там бер үгез нахуй. Ёб твою мать, үгезләр нахуй. Пиздуйте калыгыз шунда, дебилы, блядь. Ебать алар нахуй. Тагын киләләр, тагын киләләр. Тукта, дуслар. Тукта, дуслар, туктагыз. Мәгез тупые, блядь. Ничек ачырга, ничек ачырга? Ачык ул, ачык, пацаны, йөгердек. Ёб твою, басы кем иде тагы? Дружба, блин, артында тагын бер чувак. И минем артта тагын кешеләр, име? Не, это вообще нечестно, пацаны. Бля, вот это пиздос, дип атала нахуй. Блять, психлар, урманда психлар җыелган нахрен. Урман психлары, ёб твою мать. Это капец! Это орган уек түгел, это капец! Капец дигән уен бу, блядь. Пиздос дип ятырга әйтергә дә була тагын. Икенче юлы, блядь. Ол, мә оша, мудак, блядь. Бер фальшфейрны алып китәм только собакалар, блядь. Алар минем арттан бара. Пацаны, алар минем арттан бара. Сен астан чыгып китә беләсеңме? Арганвай, Арганвай, әйт, әйт миңа быстрей. Арганвай, тизрәк, тизрәк, блядь. Менә аннан чыгып китә беләсең бит, син тупой, что ли? Син андый зур кеше түгел бит инде, сарык, блядь. Все, киттем мин, пацаны, идите в жопу. Үзегез яшәгез бу урманда. Мин не хочу. Вау, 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 әнә тегендә ут. Орды, блядь. Орган Уэйк орды. Ёб твою мать. Да иди в жопу! Коралар ничәү, блядь. Пиздец. Это пиздец, my friends. Ой, блядь, татарча ускорение кирәк, что ли? Пацаны, как думаете? Менә анда вообще бетереп тә тормыйм име үземнең фальшфейерны в жопу. Бу ике мудак, бля, ятсыннар шунда нахрен. Алар миңа кирәк түгел. Ятыгыз шунда, дебилы, блядь. Сука, блядь! Гандон, нахуй. Һәм ярны бөтенесен калдырам шунда, бөтенесен калдырам, бөтенесен, дуслар, бөтенесен калдырам, блядь. Идите в жопу, иди в жопу. Йөгер, йөгер, Арган Уайк, йөгер. Йөгерә алмасаң, йөгер, блядь. Үзеңне ут сыктырып йөгер, дүрт аяклап йөгер. Идиот, блядь. Все, үтердем ул сара собаканы, блядь. Утка кил, утка, утка, братан. Отлично. Килеп җиттем. Ал, на крыльце полно птиц. Они так норовят меня заклевать, что-то там. Спрячься где-нибудь, я уже иду, не открывай дверь. Бля, барины чыпчыклар бәрә походу тегендә. Бля, помочь надо безнең братанга. Или күгәрченнәр анда, бля, бәрә аны. Кем сиккәндер птицалар инде, каргалар может. Аю, от души аю. Аю, рәхмәт сиңа. Беләсең анда нинди жопае, бля, зур жопае. Оп, твою мать, бля. FPS 14, кадрлар 15. Отлично. Каргалар сез түгелмени ул? Әйтегез әле үзегезнең дусларга безнең Баррига инде тимәсеннәр, ул бит инде безнең инде бала бит инде дип тормый. Мне еще нужно было добраться до коттеджа и найти Барри, но, по крайней мере, что-то там, бля. Тиз, слишком тиз сигнәсең син, короче. Мин сине тиз генә укып бетерә алмыйм, братан. Опа, опа, бля, безгә бирделәр монда подарочек. Хотя яңа ел килеп җитмәде бугай әле безгә. Синең патрон револьверга слишком күп дисең, что ли, син? Нифига син зажрался, блин, Алан Уэйк. Кесәләреңә тутырып бетер шул патроннарны, дурак, что ли, син? Күрмисең, что ли, монда нинди монстрлар йөри? Ә син, о, патроннар минем 42 җитте миңа. Җитте. Нужно было отпереть гараж и вывести машину. На ней добрался до Барри куда быстрее, да и фар вовсе не помешали бы. Это да, это да. Син логичный чувак, конечно. Фарлар вообще кирәк бу уенда. Наконец-то нормальный җиргә килеп җиттем мин. Чөнки теге урман вообще ошамады миңа. Анда, блядь, 95 кеше нахуй. И бөтенесе мине сигарга җыйналар нахуй. Опа, опа, блядь, туалетта кем монда нахуй? Нәрсә бу? Опа. Нәрсә? История это не машина, послушная каждому движению. История это зверь, живой зверь. Ее можно создать, придать ей очертания, но потом она обретает свое собственное желание. Измени что-то одно и запустишь цепную реакцию, которая распространится по всему сюжету. Персонажи должны быть верны. Бу, короче, экспериментлар үткәргән инде. Тупой идиот, блядь. Харга бөтен бу экспериментлар... Оу! Дебил, блядь. Куркыттың, собака. Туалеттан чыкты тегендә, короче, запоры бетте, тиз генә. Туалетный бумага кирәк, блядь, дип чаптырып кенә чыккан ие, блядь, монда мин басып торам мылтык белән. Ха! Япта, сәлам бирдек теңә, короче. Китте хатын-кызларның гына хәбәре инде, бля. Хатын-кыз килеп чыгыр инде монда. Логично, если, блин, уйласаң. Кая нәрсә бу? Патрон для охотничьего ружья. Зашибись. Биш патрошка. Куя әле, бля, әйберне, револьверны. Чөнки теге, блядь, охотничий ружьега теге сыерлар ата торган бит инде ул. Сыерлар анда чыга безне күрмәнүчә. Безне үгезләр, конечно, анда. Но без разницы. Пока, каргалар. Сау булыгыз. Вернуться к Барри. Барри, блядь, Барри. Так, нәрсә бу? Бензин, походу. Утырасыңмы? Сесть в машину. Серьезно? Без машина белән йөрүчәкбез. Отлично. Управление, тормозить. Мә нахуй. Кичә генә алдым права, блядь. Һәм менә мин отомстить буду, мстить буду. Мә, мразь. Кем хамстить итәчәк, твари, ә? Аутларыңны тги, бля. Мә нахуй. Машина, конечно, вообще зверь, но управление просто ишакский, нахуй. Куа килеп җиттек бугай, юкмы? Сәлам, бля! Воу, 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 воу! Әз генә бәрелдек, и что? Сразу, бля, нападать, что ли? Мә, мудак. Арга вообще, блин, фарлар нитер бәргә тиешләр. Ә что-то фарлар вообще не действует. Әйтәм бит, аңа специальный батареечкалар кирәк инде шунда. Куян төшерелгән, отвечаю. Без кайттык что ли яңадан? Что-то кажется, бля. Сукмак буенча чаптырабыз инде. Удержи нажать, что үлсе. А, я понял. Ага, понял, понял. Эй, кая бара? Дуслар? Нәрсә бу? Нәрсә? Җәяү барырга, все, да? Я понял тебя, короче. Нами... Кем? Кем булды ул? Артанмы? Собаклар опять или чыктылар, походу. Кара, анда мусоралар да булган инде. Шалтырат. Мәүҗидә бигә шалтырат, бля. Алып чыксын үзенең пулеметын нахуй. Кая, блядь? Ракетница, заебись. Ракета, наверное, лучшее, что я могу бы противопоставить темным тварям, с которыми что-то там, бля, револьверга опять патроннар кирәк түгел. Патроннар кирәк түгел инде аңа, бля. Вообще удивляюсь инде шундый кеше. Нафига син алдың дагын аттың шушы үгезне, О, блядь! Үгезеңне себерим, блядь. Мразь, ну, блядь, мразь нахуй. Утыр үзебезнең машинага, мне похуй вообще. Мә нахрен, рәхәтме сиңа, мудак? Мә, мудак, блин. Үләсеңме син, юкмы, блин, собака. Кара әле, кара нәрсә творит, бля. Все, үлде, үлде. Мә, в жопу сезне нахрен. Сез читерсман эшлисезме? Мин дә машинага утырам, бля. Все, музыка... Ой, ой, братан, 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 мин сине онытканым. Тукта әле, тукта. Ат, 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 үзеңнең балталарыңны аткан бул инде. Мә, в жопу сине. И үзеңнең дусларыңны. И бөтенесен әйтеп куй. Ёб твою мать. Монда мин машина белән диген сразу. Тукта, машина пока ватылмады. Мин белән пока буду пользоваться. Ничего не знаю. Чыгыз монда, бөтенегез чыгыз. Мәгез, блядь. Мин монда дура... Все, пацаны. Все, пацаны, все, все, мир. Пацаны. Мир! Мә нахуй. Үзегезнең чортыгызны бәрдем, все. Сезгә уже капец. Патроннарны вообще әрәм итмибез, жәлләмибез. Чөнки, чөнки, чөнки безнең анда муеннан патрон. Ә теңдә дә патрончиклар, артта да кайттык патрончиклар. Ну, артка кайтырга бигрәк озак инде. Но менә патрончиклар бар истә. Да, истә ансы. Бля, бу орган вейк, конечно. Орган, конечно, органский чел. Киттем, өйгә кереп чыгам әле. По-любому бер нәрсә бар инде. Пешереп куйгандыр, может, әби анда коймак пешереп куйгандыр. Киттем, кереп чыгам, короче. Привет всем. Шампусик монда. Әбинең шампусигын тагын нәрсә булсын. А тагын сөйли башлар инде безнең монда тагын бер кеше. Үз-үзебез инде анда, конечно. Так, без монда ник кердек? Әйтегез ә миңа. Нә, нигә бу өйне вообще ясап куйганнар, әйтегез. Менә булды. Зымба ящик вообще карарга кирәк түгел. Бөтен эмоцияләр бетте тегеләргә. Теге җирләрне үтә үтә менә татарча ускорениедә сез, конечно, утырганыгыз анда тиз генә татарча музыка белән инде. Ә мин монда беләсез ничек сәл. Мин монда әле рәхәтләндем, конечно. Мине артлап, аллап анда, короче. Опа, опа, блин. Нормально. Сәлам алейкум. Кем безгә монда ут бирде? Алло. Это был похититель. Сука, сын, где моя жена? Хватит в игры играть, Уэйк. Принесешь рукопись и можешь забирать свою женщину. Все проще простого. У меня не... не подожди, послушай, я еще не успел ее закончить. Мне осталось написать финал. Это займет неделю. Ты еще не закончил? Мне нужна неделя. Даю 2 дня. Тут поблизости есть старая фолская угольная шахта. Ты ее запросто найдешь, городской пройдоха. Встретимся там, в главном корпусе в полдень. Принесешь рукопись, получишь свою женушку. Да-да, я все понял. Короче, братан. Мин бөтен әйберне аңладым. Син собака мин киләм. Без киләбез, мин сиңа рукописьны бирмим. Нахай, бирсәм була инде. Туалетка барып киләм башта, мин күтне сөртәм, аннары бирәм. Ха. Нормально шутеечка була, аннары иснәп карый ул аны, короче, нәрсә, чем пахнет, чем пахнет? Мин әйтәм, ну, одеколон инде яңа теге французский инде, алып кайткан идем тегендә. Вот так вот. А ты сразу подозревать башласа инде сразу. Типа, нинди французский одеколончик булсын, патрон белән пам, и все, минус кеше ул. Так, тута, өйгә кереп чыгабыз. Өйгә кереп чыгарга кирәк. Чөнки өйләрне болай гына ясамыйлар. Может, анда пулеметтыр. Может, огнетим, огнетимет, да? Огнеметтыр, ә? Огнетимет тоже нормально булыр инде. Ну, нәрсә соң ул? Мы рады снова приветствовать вас, друзья. Как и было обещано, наш любимый доктор Нольсон только что припарковал свой зад в студии. Док, какие у вас планы на День оленя? Планы? Что это? Я настолько организован, чтобы строить планы. Шутеечка хороший, короче. Никаких планов, просто собираюсь окунуться в атмосферу для чего-то большого. У меня уже здоровье не то, знаешь ли. Короче, ике пердун утыра инде, сидят, пердят, короче. Кая утны кабызыйк әле. Нәрсә бар монда? Патрончиклар бар. От души. Менә патрончиклар өчен кердең инде һәм ике пердунны тыңлар өчен. Ну, пердуннарны тыңлыйсы килми. Татарча булса тыңлар идем. Инфа соточка. Мин сиңа әйтәм, инде, точно әйтәм, инде, тыңлар идем я.